Кеше җиргә камил булып туа. Дөньяны матур итеп күрү өчен безгә барысы да бирелгән. Җиргә аваз салабыз. Беренче адым, беренче җәрәхәтләр, тел, төсләрне тану. Бу ачышлар безне без иде. Тормышның тәмен татып, илаһи акылга ирешкәч, ачышларны үзебез тудырабыз. Зур ачышлар кечкенә адымнан башлана. Ә киләчәк бүгеннән. IT Биләр форум. Без ачышларга